Көн белән төннең тигезлеген яңа ел килә дип уйлаганнар. Урта Азиядән алынган ул. Кичәге көнне була инде. Торганнар әбиләр, тизрәк пешергәннәр тукачлар, пирожкилар, ни дә булса йомыркалар буяп-буяп. Менә шул иртән балалар йөгереп, бөтен халык җыелышып, төркемләшеп, өймәй садака, садака дигәннәр. Раньше конфеты не было. Раньше тугач, йомырка, көлчәләр, булочкилар, акча, әйе, менә шуны чәчкәннәр. Ул менә хәзер ул конфетка әйләнде. Пряниклар, печеньеларны да алмыйлар. Конфетлар яхшылар гына булсын, шоколадныйлар булсын, эриләр булсын. Без әле кечкенә булганда китен уже тугацлар, көлчәләр стряпали. А иртәгелек уже даже киенеп йоклап куйдым, потому что уже в школу надо было 23 марта. Аның өчен без даже киенеп йоклайдыгын. И менә светать кыла башласа, уже чыгып китә диген. А без киеннәрдә менә болай элек живот пакетлар булмаган. Без менә курткаларга пәйләйтен веревкалар или әниләрнеңке иске чолоклары болай. И аңыз менә садака ул тугач көлчә алган. Без менә болай пихали куртка менә баягына ягына белешә диген. Туп-тула өйгә кайтатын бер тас аяк тугацлар була дигән. Шулай итеп масайышып, ул тугацларын сайлар эзә дигән бер атна. Когда мы с батей собираемся оттуда садака, мы достаем весы и смотрим, сколько у нас конфет, у кого больше. И тот побеждает. Белмәйделәр татарча, инәләре, аталары өйрәтмәйде. Менә өйдә өйрәткәне кирәк бала вакытларны телгә. Өйрәтмәйделәр. Синең балаң моны татарча беләме? Күрдеңме? Оят. Балаңны өйрәтсәң үзеңнең өеңдә. Моны шуннан башланады, культура шуннан башланады, телне саклау. Әлеге телевизордан безнең культура үсә, безнең культура бара диюдә түгел.